Biz indi Stерлибаш мәкбәрәсендә зиратында Тукаевлар türbesi, biz Otaklı Stерлибаш ишаны Зейнулла türbesi hem 3-нче акырында Гали хәлфәнең türbesi арасында җирләнгән Габделмәҗид Шәйхелислам улы Кадыров һәм аның хәләл җефете Кадырова Фатыма Гали кызы, Гали хәлфә кызы. Бу Габделмәҗид карый ул Исәнбай дигән авылда, Казакстанда туган. Ни өчен ул язып үтә шулай? Чөнки аның атасы Шәйхелислам хәлфә 1-2 елга анда барып казак балаларын укыта. Шул дәвердә Габделмәҗид Исәнбай авылында туып, 1-2 елдан соң кайталар Стәрлибашына. Һәм Стәрлибашында ул үзенең гомерен үткәрә. Мәдрәсәләрдә укый, кәсеп итә, сәүдәгәрлек белән шөгыльләнә, фонтаннар төзелешендә зур көч сала. Һәм репрессиягә элеккәнче кадәр 1928 елларга кадәр ул монда иң матур күркәм гомерен шушында үткәрә. 1901 еллардан алып 1906 елларга кадәр ахрысы ул Мисырга бара, белем алырга дип 5 ел анда укый, мәҗит карый булып кайта. 2 мәртәбә ул бит инде сөргендә булган. Галиев прокурор эше буенча бер төркем кешеләрне, асыл кешеләрен сөргенгә озаталар. Аны хөкем итәләр атылып, ничек әйтергә, 10 елга дип Салавкига озаталар. Һәм ул Салавкида атаклы тарихчы Хади Атласы, Сәгыйть Сүнчәләйләр белән бергә авыр елларны кичерә. Сөргенлектән кайткач ул Стәрлибашка кайта да, арытаба планлар кора Урта Азиягә, гаиләсен алып китеп анда яшәргә. Һәм Урта Азиягә барып икенче йорт сала. Һәм тырышып, тырмашып эшләгән вакытларында аны икенче мәртәбә кулга алалар. Һәм 10 ел ул Урта Азиядагы Совет концлагерларында җәфа чигә. Һәм шушы мәхбүслектән азат булгач, алар кайталар Күмертау шәһәренә. Аның хәләл җефете вафат булган була Урта Азиядә. Аның кабере дә була, кабер ташында агасы язып калдырган була. Кадыров үзе шушы сөргенлектән азат булгач, ахыр гомерендә балаларым өчен диеп хатирәләрен язып калдыра. Ул язмада вафат була Оренбург шәһәрендә. Һәм ул вафат аны Оренбург мәкбәрәсендә җирлиләр. Һәм 90-нчы елларда балалары, оныклары үзара сөйләшеп, аның каберен ничек әйтергә, алып кайтып, үзенең туган авылына алып кайтып җирләү турында сөйләшеп, шушы эшне тормышка ашыралар. Һәм шулай ук Урта Азиядә вафат булган Фатыманың да шулай ук алып кайтып, янәшә икесен бергә шушы урында дәфен кылалар. Шулдыр. Тамам.